Ауылларға ярдәм итү буенча кең кулачлы программаны Татарстанда булдырырга тәкъдим итәләр. Әлеге фикер Биектау районында үткән Татарстан Казанышлар Республикасы матбугат турыксаларында яңгырады. Бирдә тәүлегенә 600 тоннага кадәр сөт кабул итәләр. Биектау районындагы комбинатның җитештерү күләме республика буенча иң зурларының берсе. Сыйфатлы чималны бары тик тәме, төсе, исе, үзлелеге, файдалы антибиотиклар буенча гына сайлап алалар. Шул юл белән сөт кибет киштәсенә кадәр барып җитә. Икенчесе куерту һәм сусызландыру цехы. Монда яңа җайланмалар ярдәмендә сөттән 50%-ка кадәр концентрат чыгарыла. Башка сүзләр белән әйткәндә, булачак коры сөт. До приобретения этой установки Әлеге җайланманы сатып алганчы без 150 тонна майсыз сөт эшкәрттек. Сатып алганнан соң 350-380 тонна эшкәртәбез. Сөт эшкәртүнең иң мөһим этапларының берсе коры сөт җитештерү. Нәкъ менә шушы киптерү аппаратында эшләнә ул. 30 метр биеклектә тәүлеккә 35 тоннага кадәр коры сөт чыга. Шуннан шимал алга таба, мәсәлән, кондитер әйберләре ясау өчен җибәрелә. Каймакны май цехына җибәрәләр. Цехтагы күп кенә аппаратларның Россиядә тиңнәре юк. Аларын да авылларга ярдәм программасы буенча республика грантына сатып алганнар. Республика является бесспорным на сегодняшний день лидером по производству молока. Хәзерге көндә республика сөт җитештерү буенча бәхәссез лидер. Россиядә беренче урында тора. Барлык сөтнең 6% бездә җитештерелә. Киләчәктә авылга ярдәм итү максатларында куйдылар. Масштабы строительства жилья можно было бы потихоньку перемещать в сторону сельской местности. Торак төзелеше масштабларын акрынлап авыл җирлеге ягына күчерергә мөмкин булыр иде. Бездә торакның 90% шәһәрләрдә һәм шәһәр тирәсендәге бистәләрдә төзелә. Бу авыл җирлегеннән кеше ресурсларын ахыргача суыра. Бу безнең республика дәрәҗәсендә хәл ителә торган бурыч. Бүген һәр 4нче татарстанлы авылда яши. Моны саклау республиканың өстенлеге. Миңназым Сәфәров, Диана Дасаева, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары, Биектау районы.